Сәлем дуслар, һәм инде үзебезнең кайдалыгыбызны әйтәбез. Без Чиләбе өлкәсенең Нагайбак районында Кили, ягъни Кассель авылында сезне Нагайбак керәшеннәре белән таныштырырбыз. Гөмбей буйларда еле киңнәрдә җаланда айзаяной бит гөмбейке буйлаяры. Нагайбәкләр кемнәр алар? Кайдан килгән? Бу тапшыруыбызда бик күп сорауларның берничәсенә булса да җавап табарга тырышырбыз. Беренчедән, Нагайбәк районы Чиләбенең көньягында урнашкан, ә Нагайбәк авыл исемнәре Россия армиясенең француз сугышындагы уңышлары белән бәйле. Шуңа да монда Париж, Кассельский, Остроленский, Фершампенуаз атамалары очрый. Үзләрен Нагайбәкләр дисәләр дә сөйләмнәре татарча. Арумысыз? Арумасыз. Добро пожаловать в музей поселка Кассельский. Пойдемте. Әйдәгез. Нагайбак казак, как сословие, появился только в 1736 году по указу Анны Иоанновны. В 1842 году по указу его императорского величества Николая I Нагайбаки из Уфимской губернии Белебеевского уезда были переселены сюда, на окраины, на линейные земли, для сохранения, для защиты окраин Российской империи. Менә бу Бәләбәйдән килгән казаклар, алар ул вакытта ук инде алар православиедә булган. Менә хәзер андагы авыллар алар ничек? Яки монда килгәч кенә алар православиене кабул итәләрме? Я думаю, что все-таки приехали они сюда уже православными, потому что у нас существует легенда. Красавицы Сюмбике из Ногайской Орды выдали замуж в Казань за хана Шигалея. Ее сопровождали 600 знатных юношей, 600 знатных беков. И мы так считаем, что мы все-таки, одна из версий, что все-таки Нагайбаки могут выйти выходцами из вот этих 600 знатных юношей. Нагайбакларның православиесе русларның православиесеннән беренче аерыламы? У нас очень интересно, знаете, коллаборация веры произошла. Мы взяли все традиции. Но, например, у нас есть традиции, после 3 лет, как усопший ушел, после 3 лет у нас происходит большое такое празднество, да, ритуальное, которое называется Ашберу. Бу Нагайбакларда гына инде. Да, это вот у нас такая традиция. Рус православиесеннән. Нет, такого абсолютно нет, конечно же. Яшьтән үк Нагайбәк малайларын хезмәткә әзерләү гадәте була. Авыллар янәшәсендә хәрби әзерлек лагерьләре оештырылган заманында 7 яшьтән малайлар шул лагерьләргә йөрергә тиеш булалар. 10 ел эчендә дәүләткә һәм патшага тугры хезмәт итү өчен алар инде әзер була. Ләкин шуннан соң да алар әле 25 елга хезмәткә китә. Солдат зато йоласы единственное, что, наверное, из традиции осталось неизменным. Біз солдат зато демейміз, біз қазақ зато дейміз. Қазақ затоға біз шейге алабыз. Шейге туған ұрулар шейге алалар. И шейге алғанда алар бұт тұттыралар. Қаз бұты, тауық бұты. Чтобы аяқларын күшлі болсын, кері қабат үйге ап қайтсын. Армияға сотқанда олы қапқа ашып шығып кете бары бірде, олы қапқадан шығып кете. Ат шықылы 2 бағананың үйіне суғып шығып кете. Кептірген желе кала. Әнінәрі ауылдан шығып кеткенде түргөк ақша салған балашаға арғыта. Шу түргөкінің балашаға жейіп алады, қайтқыншы, қайтқаш аны білен бірге тұталар. Обычай есть. Ипей кесіп сала, молитва бере, өз қолы білен язған молитва живые помощи. Менің 2 малайымда служить тейксінде де бар. Гомумән, хәрби хезмәткә караш бик җитди монда. Солдат киткәнче гаилә корып өлгергән булырга да мөмкин. Бу очракта хуҗалык хатын-кыз өстендә кала инде. Шуңа Нагайбәк хатыннары атын да җиккән, пешәнен дә чапкан, әби-бабайларын да караган, балаларын да үстергән. Гомумән, Нагайбәкләрдә хатын-кызның роле зур. Кили урамнарының үзәк урамнарына карасак, монда беләсезме ничек? Менә өй белән өй арасы, 2 тараф, аларның арасы бик зур. Һәм урам бик киң. Бу инде менә җигүле атлар бу якка да, бу полоса буйлап та барыр өчен. Чөнки монда әйткәнебезчә,
казаклар, офицерлар һәм инде алар шулай атларда кареталар белән арбалар тагып чаба торган булганнар. Кили авылы 1842 елда форпост буларак барлыкка килә. Ул вакытта Оренбург казак армиясенең составына керә. Исеме үк кычкырып торган Новолинейный районына кергәч, саклану сызыгының бер өлеше булып тора. Почему у нас нету ничего казачьего? Репрессии же на казачество очень сильные были. Казак терерге итерге де ярамаган. Вот 1910 года рождения, после революции, шли в армию. Син кім деп сұрауға үшін, ну кім деп айтсың, орыс болмаға үшін онда казак деген. На гаубах тупо садили. Әннен әрі татар деп айтерге құшқанлар. Вот. И получается, что с 900-х годов, кто родился, они по факту казаками не были. Но по исследованию ДНК харадларында біз европейцы больше. Білмеймін, какая нация может сказать, мен шушы жерден шықтым. Юк инде хәзер андай. Вот. Бір нацияда айтелмеймін, мен шушынан шықтым. Но біз бар, и біз үзебезне крашын етіп күрәбез. Әйдәгез авыл белән танышуны дәвам итик. Хәрбилектән тыш гади тормышта бар бит. Ә ул ни дисәң дә бар нәрсәдән дә көчлерәктер. Авыл үзенең төзеклеге белән булса, кешеләр үзләренең ачыклыгы белән шаккатыра. Без Казан туганнары сезнең. Ничек җиләкләр? Алла. Калып карасам йөрәме? Пожалуйста. На Благорае. Ну бу вареньега инде. Пирожки еще хотите? Пирожки? Кали авылы, ул ниндидер шишмәләр буенча рекордсмен дип әйтергә мөмкин. Менә бу иң популяр шишмәләрнең берсе, беренче шишмә дип атала. Ни өчен беренче? Чөнки анда инде икенчесе, өченчесе төзелеп китә. Бер кызык кына шишмә исеме бар. Аның атамасы Күтебук дип атала. Һәм ни өчен шулай атала? Менә әгәр дә ниндидер терлекнең, хайванның эше китә икән, шул шишмәнең суын эчерәләр яки инде алып баралар. Һәм шул вакытта ук аның әлеге эш китүе, авыруы юкка чыга. Килидә чыннан да ниндидер иркенлек бар. Әллә далага якын булганнан, әллә урамнарның киңлеге, әллә нәрсә шунда. Күңел чыгып очырга гына тора. Әле тагын шуны да әйтергә кирәк. Алар күрше-тирә авыллар белән бик тыгыз аралашып яшиләр. Сөйләшкәндә дә күрше фәләннәрне телгә алмый калмыйлар. Шуннан без ногайбәкләр бик дус яшиләр дигән нәтиҗә ясадык. Менә әгәр дә без татар авылларында йөргәндә, теләсә кем белән киләбез, сөйләшә башлыйбыз һәм шунда ук тиз генә сөйләшеп талабыз, кирип тә китәбез сөйләмгә. Монда инде кешеләр баштан әле ачылып бетмиләр. Алар белән әле сөйләшә башлыйсың, алар бераз гына шикләнебрәк карыйлар, сөйләшәләр. Аннары инде алардан аерылып булмый. Татар авылларында тиз генә сөйләшәсең дә, каядыр инде ашыгалар, чабалар. Үз эшләре буенча син дә инде аларны аңлыйсың, чөнки синең дә үз эшең бар. Алардан ышкынып китеп булмый. Шуңа инде менә бер үзенчәлеге әлеге авыл халкының, гомумән керәшеннәрнең инде ул. Авылда нинди халык икәнен беләсең килсә, берәрсенең өенә кирип чык диләр. Авыл халкының ниндирәк икәнен аңлау өчен без Феликс абый белән Надежда апаларга кунакка кирергә булдык. Ни өчен аларга? Иң элек гаилә башлыгы авылның уртасындагы Бөек Ватан сугышына багышланган обелискларның проектын сызып эшләткән дигәнне ишеттек. Аннан Надя апа матур җырлый диделәр. Гомумән, үрнәк Ногайбәк гаиләсе. Исәнмесез, саумысыз? Нигә кәҗә саумысыз? Сыерыгыз күкәй салган, нигә чыгып алмыйсыз? Сез безне аңгарасызмы? Аңгарабыз. Бу да аңгара инде. Әгәр кәзәс генә. Бигрәк матурсыз. Без шулай, бабай белән мына. Әйдәгез. Оршалалар кергән җирдән. Монда Чиләбедә танковое училище бар. Шунда поступать иттем. 69 годны. Аннан аны биттек, барабыз служиттәргә. Җибәрделәр Мурманская областька. Анда 2,5 года служили. Аннан приезжает за мной машина и говорят: поедешь туда ты служить на вышестоящей должности. Мен айтам барабызмы? Киттек. Переехали Карелияга. Карелиядан Архангельск койда инде. Карелияда азрак служить иттек 1,5 года. Күчерделәр Архангельскига, Мәскәүгә академияга поступил. Бронетанковая академия. Анда 3 ел укып киттек Венгрияга.
заместитель командира полка улып танкового. За спиной было 1000 человек, 100 танков. Деревенской семьядан дослужиться до этого, это большая гордость, конечно. Феликс абый обелискаларны үзе проект буларак сыза. Смотри. Вот расчет был до последнего кирпичика. На полностью схема мында. Шул ненең стенаның, иә? Мана сіз ясадыңыз. Шулаймы? Искиткіш. Ижеклері ашыла. Ишлерді ашыла. Да. О. А сіз мұңа қарап ясадыңыз ма? Да. Каждое бревнышко пересчитано. Көпме уақыт uzды мұңа ясарға? 2 года. Такыяда башлы сыралы қурай, жалан жиркейлерінің межасы. Сіз туғаннар білен бір көрішсім, бітіп кетеді нуждасы. Әйдәгіз рәттен кетті келі. Бір қошында оқыған ек, бұл шиелі май. Мұнда шие, тағын нәрсе? Шие мында май, сары май. Сыйыр майы, натуральный деревенский. Нәрсе айтамын, май білен шие оқшаған кебек. Мына мыңар жағы башарға керек аны. Аны қоям, дұршымаққа мұны? Дұршымаққа жағы башасаң, енді дұршымаққа жағасы мына кірген. Бұл бәрәңгі білен мен дұршымақ? Бәрәңгі. Ну, мына мысына жағасы лучшырақ болыр. Мұнсы нәрсе? Ансы кринжер. Біз нұғайбәкләрнең кім екенін күрсәтергә тырыштык. Бу дөньяда айырырга тырышучылар җитәрлек. Без исә берләшү ягында. Әни өчен айырылабыз соң. Чөнки бер-беребезне яхшы белмибез. Бер-беребез турында күбрәк кызыксынсак, очрашсак, күрешсәк, бик күп уртаклыклар табар идек. Әгәр дә бу бушлыкны тутырабыз икән, көчле дә, тату да булырбыз. Күргәнегезчә, Кили авылында да безгә якын, безгә кардәш булган кешеләр яши. Һәм без дә үз чиратыбызда сезгә шундый авылларны күрсәтеп, алар белән таныштыруны дәвам итәбез. Һәм мондагылар әйтүенчә, сау булыгыз түгел, хуш булыгыз, милләттәшләр.